Малларны уңышлы кышлатып чыгару өчен фермаларга мал торакларына тиешле ремонт эшләре башкару бүген көнүзәк бурычлардан. Бу җәһәттән Агыйдел җәмгыятенең Йонны фермасында алдагы кышлатуга ныклы әзерлек хәстәре күрелә. Бер үк вакытта малларга яңа торак төзелә һәм булган биналарга ремонт эшләре башкарыла. 225 баштанага тәгаенләнгән өр-яңа торак төзелеше бара. Әлеге бина РТП җәмгыятендә тиз төзелә торган тимер конструкциялы тенттан капланып эшләнелә. Бүгенге көнгә идәннәр тулысы белән җәелгән, тәрәзәләр, ишекләр, малларны ашату өстәлләре, яту урыннары булдырыла. Әлеге эшне эретеп ябыштыручы Алмаз Миннибаев белән слесарь Марат Мөхәммәтшин бар күңелен, осталыгын биреп башкара. Шулай ферма территориясендәге 2 торакта малларның ашату өстәлләре алыштырыла. 3 торакта ишекләр, сөт завузалары ремонтлана, стеналар агартыла, дезинфекцияләнә. Хуҗалыкның уңган егетләре Рушан Шарафутдинов белән Дамир Шаяхметов тарафыннан иске ТСНнар яңага алыштырыла. Моннан тыш малларның яшәү шартларына гына түгел, ашату рационына да төп игътибар юнәтелгән. 3000 тоннага якын сенаж, 550 тонна печән хәзерләнгән. Силос туплана. Хуҗалык җитәкчелеге тарафыннан терлекчеләргә ит, сөт җитештерү өчен бар мөмкинлекләр тудырыла. Моңа җавап итеп, тырышып эшлисе генә кала. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.